Muhterem әбүнәчләребез, сезне 2026 ел белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Әлбәттә, безнең белән булганыңыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Яңа ел тынычлык елы булсын, илләр тынычлансын һәм әлбәттә, күңелегездә һәр вакытта да гармония булсын дигән теләктә калам. Бер уйда, бер рухта булыйк. Яңа еллар кутлы булсын, яңа еллар мөрәк булсын, яңа ел яңа шатлыклар алып килсен, югалтулар булмасын, табышлы, уңышлы, бәрәкәтле еллар булсын. Барыгызны да яңа еллар белән котлыйм. Гаиләләребездә иминлек, саулык, бәрәкәт, тынычлык булсын. Эшебездә кадер-хөрмәтебез артып торсын, муллык булсын, хәерле имин еллар килсен. Ат елы безнең һәммәбезгә дә шатлыклар алып килсен. Укытучылар белән бергә, тәрбиячеләр белән бергә без бер атка тагылып, аның артыннан чабырга тиешбез. Кадерле дусларыбыз, ихлас күңелдән яңа ел белән котлыйм. Күкләребез аяз булсын, күңелебез тыныч булсын, сау-сәламәт булыйк. Яңа ел чиста ак бит кебек. Ни язсаң да үз кулыңда. Хыялларың каләм булсын, бәхтең һәр ел чатында. Ат елында булай җыяу йөрү килешмәс. Атка атланып чабырга кирәктер. Киттем әле.